Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы, студияда сезне мен Ләйсән Ханова сәламлем. Хәзер төп темаларга кыскача күзәтү тыңлагыз. Кемнең баласы гына булса да, ул үлем фаҗигасы зур хәсрәт бөтен авыл өчен. Авылга бисенә кунакка кайткан 9 яшьлек шәһәрдәшебез буада батып үлде. Тукай районы Калинин авылында фаҗига. 53-28 йортында төзекләндерү торгызу эшләре 10 августка тәмамланырга тиеш. Бүгенге көнгә нинди эшләр башкарылган Гүзәл Шихапова күреп кайтты. Күркәүрдәк чипы белән мин дә дуслаштым. Авыл хуҗалыкларында исәпкә алу дәвам итә. Авыл хуҗалыкларында сан алу вакытында Илсия Валиуллина да катнашты. 9 яшьлек нәни шәһәрдәшебез буадагы суга батып вафат булды. Ул ләмнән чыга алмаган. Су астында берничә минут торган. Урынга тиз арада ашыгыч ярдәм һәм коткару хезмәте чакыралар, тик малайны коткарып кала алмыйлар. Әлеге фаҗига кичә Чаллы шәһәреннән ерак булмаган Калинин авылында булды. Чаллыда бу балалар суга бату белән бәйле икенче очрак, ә Татарстанда инде 7-нче. Малай авылга әбиләренә кунакка хәрҗәй кайта торган булган. Калининда аның белән бергә әти-әнисе һәм ике абыйсы да була. 14 июль көнендә гадәттәгечә малайлар бу аянында уйный, су керергә уйламыйлар. Яр буенда аякларын чылатып утыралар. Күрәсең, баланы ләмле су суыра башлаган. В принципе, почти сразу же прибежали, дети прибежали, а мама как раз у них ходила, ушла в ту сторону. Достать не смогли, сразу же не нашли. Потом парень там выбежал, задвижку открыл. Сосед тоже выбежал, сосед вот нашел. Вытащил его, начали две девчушки, две женщины молодые делать искусственное дыхание. Я вижу, что они делают неправильно. Прибежал к ним, говорю, вы не так делаете, ну помогите, мы не знаем. Ну и вот, я говорю, давайте так, давайте так. И делали, пока не приехала скорая помощь. Кемнең баласы гына булса да, ул үлем фаҗигасы зур хәсрәт бөтен авыл өчен. Бу балаларны бер көн алдан мин 2-3 кабат куып җибәрдем бу аяныннан. Бер кара булып, тайып егылып, суга төшә күрмәгез дип. Ну, алар үзләренчә барбер яңадан кире килеп, алар әйткән сүзне тыңламыйча, үз эшләрен эшли бирделәр. Буадагы су тирән түгел, сулыкны берничә көн элек кенә булдырганнар. Балчык төпкә яхшылап утырмаган әле йомшак. Анда бассаң суыра башлай. Авылларда халык мөрәҗәгать итә инде менә шундый буалар ясарга. Алар аны иң элек пожар куркынычсызлыгы күзлегеннән карап инде. Менә әле хәзер следователь кулында хат бар, шул халыкның мөрәҗәгате безнең авылга буа кирәк дигән. Менә шулай үзләре бергәләп акча җыеп, менә шулай итеп ясап куелган буа бу. Узган атнада гына прибрежный бакчачылык ширкәтендә 10 яшьлек малай белән фаҗига булды. Калинин авылында да шуңа охшаш очрак. Бу сулыклар коену өчен каралмаган. Хәзер Калининда булган фаҗига буенча җинаять эше кузгатылды. Тикшерү бара. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. 53-28 йортында шартлау 5 көнлек булган иде, әмма аның шаукымы әле һаманда тынмый. Бүген эшчеләр йортның фасадын буй башлады. Бина эчендә дә төзекләндерү бара. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгыннан алынган мәгълүматларга караганда, бүген подъездда газ бирүне торгызырга тиешләр. 4-нче һәм 5-нче катларда яшәүчеләргә дә белгечләр белән бергә янгында исән калган әйберләрне алырга рөхсәт иттеләр. Зыян күргәннәр исемлегенә 1-нчедән алып 6-нчы катка кадәр яшәүчеләр генә кертелгән. 53-28 йортының икенче подъездында яшәүчеләр тәүлек дәвамында диярлек өйләре янында тора. Көн саен 3-4 тапкыр җыелыш уздырып, шәһәрдәшләр алдында төрле хезмәтләр хисап тота. Әле күптән түгел генә шәһәр җитәкчелеге ремонт эшләрен 10 августка тәмамларга дигән иде. Әмма фатирларга кереп ныклап тора башлар өчен күбрәк вакыт кирәк дип бирде яшәүчеләр. Во-первых, нереально, но они даже если сделают, да, мне кажется, это я сразу бы не пошел туда жить. Я все-таки пока еще ремонт не сделал, мне же там, как тебе сказать, жить невозможно было. Мин хәзер янада килә алмыйм инде. Паника башлана. Подъездга кермәдем дә, беренче тапкыр документлар алып чыктым. Керә алмыйм мин квартирама хәзер. Ике яктан стена шартлаган, ярылган. Мин керергә куркам анда. Зыян күрүчеләр исемлегендә 6-нчы катка кадәр яшәүчеләр генә төп ярдәм аларга бирелә. Югары катлар фатирларында ремонтны нинди акчага ясар, шәһәрдәшләргә аңлатучы булмаган. Мы же не пострадавшие. Нам так относятся, мы же не пострадавшие. Пострадало 6 квартир, а мы в это число не входим.
Моннан тыш шартлау нәтиҗәсендә күрше подъездларда һәм йортларда да тәрәзәләр җимерелде, аларны бушлай төзекләндерделәр инде. Шулай да проблемалар моның белән генә бетми ди шәһәрдәшләр. Знаю, окно только сорвало. Ну, эти, которые закрываются, защелки. Ну, сломало, короче. А стены? Стены, ну, потрещило, там балкон маленько потряснулся. Күрше подъездда яшәүчеләр бәйсез экспертиза ясатырга тели, әлегә шартлауның сәбәбе билгеле түгел. Китерлегән зыянны якын арада бәяләргә тиешләр. Гүзәл Шихапова, Валентин Красильников, Яңалыклар. Россия буенча Африка чумасы тарала. Татарстанда куркыныч яный торган зоналардан сынала. Быел инфекцияның 66 учагы теркәлгән инде. Ауру Рязань, Саратов, Пенза, Түбән Новгород өлкәләрендә таралган. Алар безнең республика белән чиктәш. Вирус кеше өчен куркыныч түгел ди белгечләр. Хәзер ветеринария берләшмәсе фермер хуҗалыкларын тикшерә башлады. Хәтта предприятиеларны ябулары да мөмкин. Бұл бірінші тапқыр бізге Россия Федерациясына 2007 жылда кірген шир, Грузия границасынан үтіп кірген распространителері қабан доңызлары. Мына бұл қабан доңызларына кимету іші алып баруда. Зәңгәр киемле белгечләр шәхси хуҗалыкларга бакча ширкәтләренә йөрүне дәвам итә. Шулда сан алу план буенча бара. Бүгенге көндә ул 35%-ка үтәлгән. Хәбәрчебез Илсия Валиуллина сан алучылар белән бергә элеватор тавында булды. Китәклектә тавык чебеш санады. Сезнең менән ничә соты җирегез бар? 7 суты, 7 соты. Шушы 7 сотының төзелешкә ничә 3 суты. 3 соты. Калган җиләк җимешкә була инде бит. Наилә Васильева әтиәнисе нигезендә инвалид малайы белән яши. Үз көчләре белән үстергән җиләк җимештән үзләре һәм балалары өчен кышка кайнатма ясый. Исәп алучыга бер дә яшермичә һәрбер агачның тарихын, аларны нинди максатка куллануын сөйләде. Шияләр әтилек истәлеге, әтинең истәлеге һәрберсе бүленгән. Сеңнем өчен, балалар өчен, племянниклар өчен, оныклар өчен. Агач менә шушы әти белән утыртылган елка, улар 7 штугы ураганнан соң менә шулай повреждение получил. Әлеге шыршы агачы Наилә ханымның иң зур горурлыгы булган. Ул аңа 7 яшь вакытта утыртылган. Җилдәулдан соң кыру сәбәпле кисәчәкләрен әйтте. Шулай булса да агач исәпкә керә, чөнки әле ул үз көчендә. Бу агачлар безнең декоратив исемлекләр санына керә. Шуның өчен без аны агачлар исәбенә кертмибез. Җир исәбендә генә кала ул. Безнең газоннарга декоративный исемлекләргә отдельно площадь бирделәр. Шулар исәбенә керә ул. Барысы 5 алмагач, 1 груша, 6 төпшия һәм карлыган куаклары бүген дәүләт исәбенә керде. Урамга чыгып киткән 3 савым кәҗәсе, китәклектәге 6 тавык, 1 әтәштә, чебиләр чыгарырга утырган ана тавык һәм 3 күркә үрдәк тә исәптә. Чыккан чебиләрне сатам, ул акчага бодай ярма сатып алам ди хуҗабикә. Элеватор тавында 600-га якын хуҗалык, уртача саннар чыгару өчен исәпкә алучылар аларның 5тән 1-ендә, ягъни 130 хуҗалыкта сораштыру үткәрергә тиеш. Шалыда исәпкә алу план буенча бара. Бүгенгесе көндә ул 35%-ка үтәлгән. Шәхси хуҗалыкларда 350 хуҗалык, бакчаларда 400-дән артык участок исәпкә алынды. Сан алуның беренчел нәтиҗәләре 2017 ел ахырында билгеле булачак. Алар нигезендә авыл хуҗалыгына ярдәм йөзеннән дәүләт программалары төзеләчәк. Хуҗалык хуҗаларына куркырга бернинди дә сәбәп юк. Без җыйган информация фамилияләр белән, адреслар белән язылмый, специальный номерлар белән генә исәпкә алына һәм бөтен чаллы буенча гына нәтиҗә ясала. Халык безгә карата бик яхшы мөнәсәбәттә ди сан алучылар. Бакчасы булганнар, шәхси йортларда яшәүчеләргә һәм фермерларга зәңгәр киемле белгечләр 15 августка кадәр киләчәк. Илсия Валиуллина, Валентин Красильников, Яңалыклар. Ана капиталыннан 25 мең сум акчаны алырга мөмкин. Пенсия фонды идарәсе түләүләр өчен гаризалар кабул итә башлады. Әлеге мөмкинлектән файдаланырга теләүчеләр саны бүгенге көнгә 300-га җиткән инде. Белгечләр гаризаны интернет аша шәхси кабинет ярдәмендә җибәрергә киңәш итә. Шулай кабул итүгә алдан язылып, идарәгә килергә дә була. Уңайлылык өчен пенсия фондында махсус кабинетта ачканнар. Гариза язганнан соң акча 2 айдан соң исәп-хисап счетына күчерелә.
В течение месяца, в течение июль мы... Ай дәвамында без гаризалар кабул итәбез. Ай ахырында финанслар алу өчен заявканы Мәскәүгә җибәрәбез. Июльдә гариза язучылар акчаны август ахырында алачак. Ана капиталында калган акча 25 мең сумнан кимрәк икән, шул сумманы алу мөмкинлеге бар. 25 мең сумлык бердәм түләүне алу өчен ана капиталы кем исемендә шул кешенең исәп-хисап счеты сорала. Гаризалар 30 ноябрьгә кадәр кабул ителәчәк. Үз аякларына басып, тыпырдатып сәхнәдә бейсе килә аның. Әмма әлегә бу хыял гына. 10 яшьлек Таңсылуда спастик тетрапарез авыруы. Аңа 1 яшендә церебраль паралич диагнозы куела. Бүгенге көндә кыз авыр хәрәкәтләнә, күзләре дә начар күрә. Шулай да табиблар Таңсылуның киләчәктә аякта нык басып йөри алачагына ышандыра. Тик моның өчен Мәскәүдә тулы курс тикшерүне үтәргә кирәк. Менә парк матурлыгын карарга чыктык әле. Таңсылу белән. Таңсылу әнисе белән Алабуга шәһәрендә яши. Начар күрүче һәм ишетүче интернет мәктәптә 2нче сыйныфны тамамлаган. Бик актив. Коръәннән сүрәләр укый. Бабасы белән телефоннан сөйләшергә, китап-журналлар карарга, шигырьләр сөйләргә ярата. Еш чыкканга. Шигырь әни дә диде. Ике бергә улар әзрәк уйнашык диде. Ул инде минем көтеп алынган, яраткан, иң зур, иң өлкән сеңлем. Мин аны бик яратам. Ул бик акыллы, бик тәртипле кыз, бик шундый ярдәмчел, бик булыша торган, аңлый торган, дингә бирелгән. Намазлар укый, ул бергә басып. Ул инде ураса вакытларында, таравих намазларында мине, әгәр дә мин арсам да, әйдә апа, әйдә ярамый барырга кирәк диде, мине алып бара инде. Таңсылуда спастик тетрапарез һәм вакыты белән күз томалану авыруы. Ул Түбән-Кама, Минзәлә, Алабуга шәһәрләрендә, Казан тернәкләндерү үзәкләрендә дәвалану алган. Соңгы елда эпилепсия булу сәбәпле аңа кайбер дәвалану курсларын туктатып торырга туры килә. Хәзер ул магнит һәм электр нурланышы дәвалануларын ала алмый. Бары тик массаж һәм сәламәтлек физкультурасы тәкъдим ителә. Тулы курс тикшерүне үтү өчен Таңсылуга Мәскәүгә медицина технологиялары институтына барырга кирәк. Алар анда дәвалану тәкъдим итәчәкләр һәм кыз аягына нык басып йөри башлаячак дип ышандыра табиблар. Шушы процедураларны үтү өчен 200 мең сум акча таләп ителә. Гаиләнең бу кадәр сумманы тупларга мөмкинлеге юк. Битараф булмаган һәркем Таңсылуга ярдәм кулы суза ала. Моның өчен 5542 номерына дети сүзе белән SMS юлларга кирәк. Таңсылуның бик тә аякларына нык басып сәхнәләрдә биисе килә. Хыяллары чынга ашсын иде. Аллаһу ахад, Аллаһу самад. يميليد ولم يولد ولم يكن له أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. Илсия Валюлина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Ефәк юлы раллиында бүген ял көне. Спортчылар Алматыда тукталды. Тик шулай да КАМАЗ мастер пилотлары һәм механиклары инде иртәнге 7дән аяк өстендә дип хәбәр итә команданың матбугат хезмәте. Алда әле узышларны тагын 7 этап көтә. Иртәгә экипажлар Тянь-Шань таулары аша үтеп, Кытай территориясына керәчәк. Спортчылар сүзләренә караганда, узышларның беренче этабын күнекмә этабы дип тә атарга була. Отыграться удалось, но не столько, сколько хотелось. Поэтому будем стараться во второй половине уже на китайской стороне отыграть все отставание. Исегезгә төшерәм, Ефәк юлы ралли 8 июльдә Мәскәүдә старт алды. Маршрут озынлыгы 10 000 километрдан артык. Финиш 24 июльдә Пекинда булачак. 6-нчы этап нәтиҗәләре буенча КАМАЗ мастер раллида лидерлыкны саклап бара. Әлеге хәбәребез белән эш атнасын төгәллибез. Елларыгыз файдалы һәм күңелле үтсен дигән теләктә мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.